Чираттағы теманың исеме «Авыз итегез, сезгә бу бер кесә әкиятләр» Ләбиб Лерон. Сине ничек үстергәннәр? Ничек йоклатканнар? Әлли-бәлли итә бу, йокыларга китә бу. Йоклап торгач зур үсеп, укуларга китә бу. Әлли итәр бу бала, бәлли итәр бу бала. Әткәсенә, әнкәсенә хезмәт итәр бу бала. Нинди сүзләр әйтеп иркәләгәннәр? Әтисенә ай кебек, әнисенә көн кебек, әбисенә гөл кебек, бабасына туп кебек. Килеп киткән кешеләргә чүп кадәр дә юк кебек.